Müslüman халкы 2 апрельдән изге Рамазан аена керә. Ул барлык гөнаһлардан паклану, күңелләрне сафландыру, аны күркәм сыйфатлар белән бизәкләү ае. Изге Рамазанда һәр мөселман ашау, эчү, җинси мөнәсәбәтләрдән тыелу белән генә шикләнмәскә тиеш. Һәркемгә уразаның эчке тирән мәгънәсенә игътибар итәргә кирәк. Күзләрне тыелган нәрсәләргә караудан, колакларны гайбәт һәм сүгенү сүзләрен ишетүдән, телне буш, мәгънәсез, яман сүзләр сөйләшүдән саклау мөһим. Рамазан айы ул изгелекләр кыла торган ай. Шушы айларда менә башка айларда эшли алмаган, ниятләнгән эшләребезне бу айда эшләргә мөмкин. Мәсәлән, ятимнәрнең хәлен белү, мохтаҗларга булышу, зиратларга менә зират өстен чистарту дибез инде, ширле кешенең хәлен белеп кайту, әти-әниләребезгә булышу. Рамазан ае дәвамында Ялчыгыл мәчетендә ифтар мәҗлесләре үткәреләчәк. Көнен билгеләп, аңа язылучылар да бар. Аллаһка шөкер, без дә инде бөтен санитар таләпләрне җиренә җиткереп, туры китереп, Алла теләсә авыз ачтырулар оештырган нитләп торабыз. Инде бүгеннән үк язылучылар бар. Һәм инде әлбәттә халык өйләренә дә чакыра авыз ачтырырга дип язылып киләләр инде. Шул исәптән инде зәйебезнең күп мәчетләрендә Аллаһ бирса авыз ачтырулар була. Изге ай дәвамында көндезләрен Ялчыгыл мәчетендә Коръән хәтем чыгарга ниятлиләр. Кичләрен авыз ачканнан соң вәгазьләр сөйләнәчәк һәм тәравих намазлары укылачак. Рамазанны исән-сау каршы алып, игелекле эшләрдә берләшергә, гыйбадәтләр кылып ниятләгән уразаларыбызны хәвеф-хәтәрсез тотып чыгарга язсын. Быел ураза гаете 2 майда узачак. Адилә Бурханова, Денис Ипатов, Зәй хәбәрләре.